Аясын, нишік хәлләрегез дусларым? Минеке бик яхшы, чөнки күңелләрдә инде яз исе. Иҗат итәсе килә, елмаясы, көләсе килә. Шуңа күрә хәзер рәхәтләнеп, елмайып, көлеп, иҗатыбызны башлыйбыз. Сез ТМТV телеканалында эфирда топ-клип тапшыру һәм мин, аның алып баручысы Рената Тей. Башлыйбыз. Тапшыруның башында ук бер клип белән саубуллашабыз. Лия Шамсина һәм Артур Маузер. Уңышлар сезгә. Күктәнге бүләк иде, хәзер генә ачылды. Синең кулыңда тартма, һәм уйларың буталды. Кай вакыт шулай була, әйе. Уеннан уймак чыга, әйе. Мәхәббәт бик вакытка, әйе. Һич тә буйсынырга теләми бердә. Яшисең, сулыйсың, тирән сулыш алып. Дәшмисең, уйныйсың, сөюеңнең көлеп. Ә бит син аңлыйсың, әйе. Сөюсез алмыйсың, яши алмыйсың. Йөрәк көтмәде. Шулай ук бер клипны үзебезнекеләр рәтенә кабул итү вакыты җитте. Премьераны каршы алабыз. Одумайся, дура. Назад пути не будет. Сама будешь просить. На коленях же будешь молить. Деньги же рано или поздно закончатся. Я тебе еще раз повторяю. Это было еще до тебя. Вернешься, будешь умной девочкой. Знаешь, наверное, ты прав. Таң шығында бәхет таптым бүген. Сен қалдырып кеткен едің әмә. Янар бір ноқтасы қалмағандар. Бір яшәсін инде дейдің мә. Гүл үстінде сусап ятқан бәхет. Шундый танысығыл сен едің мә. Мәңгі яшәтергә бәхет гүлем. Йөрәк назын аңа үрейме. Сәрләнеп, шашып шу бәхетіне. Қолларыма алғаш көлдің мә. Мен өпкәмгә тажын көнләшүдән. Шул гүлләрне таптап йөрдің мә. Гүл üstünde susap yatkan bәхет. Шул
ул сені деңме мәңгі яшатырға бәхет гүлім Йөрәк назын аңа үрейме Қуыш ойнағанда адаштырайым әлі дедің ме Әмін таң шығында бәхет таптым Сен қалдырып кеткен едің еме Гүл үстінде сусап жатқан бәхет Шындай таңсың сен едіңме Мәңгі яшатырға бәхет гүлім Йөрәк назын аңа үрейме Мәңгі яшатырға бәхет гүлім Йөрәк назын аңа үрейме Йөрәк назын аңа үрейме Таң шығанда бәхет таптым бүгін Дуслар, тиздән яз. Анары инде эссе җәй дә үзен озак көттермәс. Кайберәүләр җәйге планнарын төзи башлаганнар бит. Менә хәзер үзем дә уйлап куйдым. Вакыттыр инде. Мин уйлый торыйм, ә сез әлегә Марат Галимов һәм Ленара Батталованың клипларын карый торыгыз.
Yazmışlar yazmışqa urildi Qarashım nazıma tırındı Xatirlisinmi Qavuşturğan ixlas suyuni Xatirlisinmi Hasretga yarattirgan Yazmışlarga naxabat urgan Jali jaynim, yamli jaynim Xatirlisinmi Hasretga yarattirgan Yazmışlarga naxabat urgan Jali jaynim, yamli jaynim Xatirlisinmi Исін кетерлік стиль, көз яуын алырлық образлар, заманша жырлар. Бұлар барысы да білесізме қойсы жыршыға хос? Жауап Зарина Асылкаева. Сөз оңайынан жыршы қыз сізге тағын шәп жыр әзірлей. Нинди екенін тизден білербіз. Әліге болған жырын тыңлап, клибін қарап өзік. Yılmayğan esirlər yoğaldı Xənsir qoldırıb əsirlər Maqsudik güzəllər Negə gerək idi yaralı sözlər Tirək yara hələ yana Lakin ona yox dəva Ulanı canım təndən Ulanı ülkənin İzliyorların suyunun sərin Sağınım gerek Sağına yürek Akıllayda şonğa yok Unutalmay barı Helene doktamay Məhəbbətə qoyda yok Qabat ikəvtənin min həm uylar Özülə yürək sağına Anlaymaydı tünün barı aygına Negə kiləsin düşümdə yanıma Önümdə yox sağışıqdı canımda Yılmayğan esirlər yoğaldı Xənsir qoldırıb əsirlər Maqsudik güzəllər Negə gerək idi yaralı sözlər Tirək yara hələ yana Lakin ona yox dəva Ulanı canım təndən Ulanı ülkənin İzliyorların suyunun sərin Sağınım gerek Sağına yürek Akıllayda şonğa
белән түгел, татар шоу-бизнесында җырчы Эльвинаны бик күп сөйләделәр. Ничек дип сорыйсызмы? Әлбәттә, мактый. Аны без җырчы буларак беләбез, яратабыз. Менә актриса буларак күпләр күз алларына да китерә алмадылар. Җырчы үзенең социаль челтәрендә кызыклы видеолар урнаштырды. Кыскасы, без шаккаттык. Әфәрин, Эльвина. Min yarattım, hıyallarım күпер үрді, тұрмыш күпер. Әйтерсіңләр назға түрді, татлы сүзләр. Җилләр булып, иркәләде, суга салды. Сагыш дигән җилкәннәрне мин яраттым, яратамын һаман. Сөюдән ләйсән jirgan tamam ышанмасаң йөрәгемнән сыра мин яраттым яратасым килеп тора ышанмасаң йөрәгемнән сыра Min yarattım, ышанмаган иде жаным сөю утра. Уртасында басып калдым, урадылар. Як-ягымны шәшкәгеләр куенымда. Тибрәттеләр кайнар төннәр. Мин яраттым, яратамын һаман. Сөюдән ләйсән булып җиргән тамам ышанмасаң йөрәгемнән сыра мин яраттым яратасым килеп тора ышанмасаң йөрәгемнән сыра ышанмасаң йөрәгемнән сыра Мен яраттым. Яратуым иде шынлап. Бәхет җыры колагымда торды шыңлап. Мин яраттым, яратамын һаман. Сөюдән ләйсән булып җиргән тамам ышанмасаң йөрәгемнән сыра мин яраттым яратасым килеп тора ышанмасаң йөрәгемнән сыра Алдагы баскычта җырлы гаилә Рамил, Рәмилә Хәйретдиновлар. Алар гадәттәгечә гел эштә, хезмәттә, чараларда. Бик күпләр аларга карап сокланалар бит. Без дә шундыйлар рәтендә бик беләсегез килсә. Түземсезлек белән клибыгызны карауга күчик әле. Dibe yürek, yaşar eşim jirde. Tiksin girek, tiksin diye. Dibe yürek, yaşar eşim jirde. Tiksin girek.
Жылы yazlar jitkenden Алмаларын үзер өчен күзне кирәк тетәргә. Тиксин, тиксин лия Дибә, дибә йөрәк Яшәр өчен җирдә Тиксин, тиксин кирәк Тиксин, тиксин лия Дибә, дибә йөрәк Яшәр өчен җирдә Тиксин, тиксин кирәк Бакчаларда матур гөлләр үссә ямьле җәйләренә Чәчәкләре атсын өчен сулар кирәк сөйбәргә. Тиксин, тиксин лия Дибә, дибә йөрәк Яшәр өчен җирдә Тиксин, тиксин кирәк Тиксин, тиксин лия Дибә, дибә йөрәк Яшәр өчен җирдә Тиксин, тиксин кирәк Сандугачлар иртән сайрый кунып талга тирәккә Кыш көннәрен аңлар өчен моңнар кирәк йөрәккә. Тиксин, тиксин лия Дибә, дибә йөрәк Яшәр өчен җирдә Тиксин, тиксин кирәк Тиксин, тиксин лия Дибә, дибә йөрәк Яшәр өчен җирдә Тиксин, тиксин кирәк Илнар Сайфиевның Тормышчан клипы топ клипның бизәге дисәк ялгыш булмас. Клипны караган бер кеше дә битараф калмады. Менә миңа кызык. Ә менә шул клипны әле күрмәгәннәр бармы икән? Булса, экраннар янына якынрак килеп утырыгыз. Хәзер клипны махсус сезнең өчен кушып җибәрәбез. Бер күрүдә гашык иттең мине, күз алдымнан бер дә китмисең. Көне төне сине генә уйлыйм, ә син нигә мине күрмисең? Кабул итеп минем сөюемне, мин сузамын сиңа кулымны, синең белән бергә җитәкләшеп үтәр идем тормыш юламаны. Кабул итеп минем сөюемне, мин сузамын сиңа кулымны, синең белән бергә җитәкләшеп үтәр идем тормыш юламаны. Төшләремә минем син керәсең, ай йолдызым булып янасың. Ишет мине шушы дөньяларга, минем өчен син бит тугансың. Кабул итеп минем сөюемне, мин сузамын сиңа кулымны, синең белән бергә җитәкләшеп үтәр идем тормыш юламаны. Кабул итеп минем сөюемне, мин сузамын сиңа кулымны, синең белән бергә җитәкләшеп үтәр идем тормыш юламаны.
başka bir kim kerek tügel. Seni gene min bit yaratam, bəxtimni tapdım diyar idim. Sen de meni eğer yaratsan, kabul edip benim sevemne. Min sızamın sana kulağıma, senin bilen birine jitaklaşır. Üter idim turmuş yulamana. Kabul edip benim sevemne. Min sızamın sana kulağıma, senin bilen birine jitaklaşır. Üter idim turmuş yulamana. Kabul edip benim sevemene. Оригинал һәм кабатланмас дуэт тыңлар вакыт җитте. Шуңа күрә хәзер сезнең алдыгызда Лилия Муллагалиева һәм Рифат Хөснияров булачак. Әлеге шәп дуэтның клиплары да шәп бит. Моның дәлиле алдагы минутларда. Игътибарларны экраннарга юнәлтик. Күңелемдә бер нур булып кал, сүнмәдә, кабынмада, хисләреңне йөгәнләдә, юксынма, сагынмада. Син һаманда сер булып кал, югалма табылмада, күңел кылларына башка рөхсәтсез кагылмада. Син һаманда сер булып кал, югалма табылмада, күңел кылларына башка рөхсәтсез кагылмада. Күңелемдә бер тамчы нур, сүнмидә, кабынмыйда, минем өчен һаманда сер югалмый, табылмыйда. Син һаманда сер булып кал, югалма табылмада, күңел кылларына башка рөхсәтсез кагылмада. Син һаманда сер булып кал, югалма табылмада, күңел кылларына башка рөхсәтсез кагылмада. Тормышымда моң булып кал, онытылмада, югалмада, аңла минем хәлләремне, җан авазын тыңла. Син һаманда сер булып кал, югалма табылмада, күңел кылларына башка рөхсәтсез кагылмада. Син һаманда сер булып кал, югалма табылмада, күңел кылларына башка
Дуслар, bizning sotsial шелтәләргә язылырга онытмагыз. Артистлар турында иң актуаль яңалыклар, уеннар, шәп бүләкләр, кыскасы, ВКонтакте, Telegram, YouTube. Булар барысы да тик сезнең өчен. Düşler күрә идем, анда тик син идем. Йөрәк гөрләп янды ушактай. Башларым буталды, җаным да тынмады. Сине югалткач та аңладым. Яшәүнең мәгънәсе, мәхәббәтнең хисе. Yalgız bulgandır bu, seni yugaltı. Sabırlığım bitti, yoksunam. Yaşamanın mağnası, мәхәббәтнең хисе. Бары тик син генә, син генә. Yaşamanın мәгънәсе, мәхәббәтнең хисе. Бары тик син генә, син генә. Яктылыкны күргәч, вакыт туктап калды уйларда. Бир кулыңны миңа, зинһар ышкындырма. Кал өнемдә шулай мәңгегә. Яшәүнең мәгънәсе, мәхәббәтнең хисе. Бары тик син генә, син генә. Яшәүнең мәгънәсе, мәхәббәтнең хисе. Бары тик син генә, син генә. Яшәүнең мәгънәсе, мәхәббәтнең хисе. Бары тик син генә, син генә. Бары тик син генә, син генә. Хәзер, кадерле тамашачылар, минем өчен бик җаваплы мизгел. Чөнки хит парадны алып барудан тыш, алдагы мизгелдә сезгә үземнең клибымны тәкъдим итәм. Әлбәттә, сездән реакциялар көтеп калам. Рәхим итеп карагыз. Димәк, экраннарда мин Рената Тый.
керсә кинәттән, үзең дә аңламас әрнүең, чайпалып түгелсә йөрәктән. Югалма, югалтма үзеңне, кан саркып торса ярата. Син җиргә яшәргә килгәнсең, алга бар, артыңа карама. Югалма, югалтма үзеңне, кан саркып торса ярата. Син җиргә яшәргә килгәнсең, алга бар, артыңа карама. Исемең җаныңны тапларлык, нахакка төрсәләр бер вакыт, язмышның бу кереле уянын булмаса һич кенә туктатып. Югалма, югалтма үзеңне, кан саркып торса ярата. Син җиргә яшәргә килгәнсең, алга бар, артыңа карама. Юлыңны дәвамлы итәргә, иң соңгы сулышын алганда, көч ал син өметтән үрелеп, бары тик югалма, югалма. Югалма, югалтма үзеңне, кан саркып торса ярата. Син җиргә яшәргә килгәнсең, алга бар, артыңа карама. Югалма, югалтма үзеңне, кан саркып торса ярата. Син җиргә яшәргә килгәнсең, алга бар, артыңа карама. Алга бар, артыңа карама. Моңлы җырчы, популяр композитор, күпләрнең яраткан башкаручысы. Сүзем Рәдиф Зарипов турында. Һәр вакыт елмаеп тора торган Рәдиф бүген популярлар баскычында тагын бер адым алга атлады. Котлыйбыз сине һәм әлбәттә сүзне үзеңгә тапшырабыз. Иртә таңнан тұрып шықтым орманнарға, туқтап тыңладым кәкүк тавышын. Санамашы кәкүк ғұмыр минутларын, біз бит әлі яшәп туймадық. Санамашы кәкүк ғұмыр минутларын, біз бит әлі яшәп туймадық.
кош балқый иң матур мәлі дүнияның яме санама шеке көк ғұмыр минутларын біз бит әлі яшап туймадық санама шеке көк ғұмыр минутларын яқты мезгіллеріне әлі ұзмадық Берген Раббым шул қадар яшәрбіз не болса да Құдай құлында санама шеке көк ғұмыр минутларын біз бит әлі яшап туймадық санама шеке көк ғұмыр минутларын біз бит әлі яшап туймадық санама шеке көк ғұмыр минутларын яқты мезгіліне әлі ұзмадық біз бит әлі яшап туймадық Тапшыруыбызның асылы шунда. Катнашучылар арасында сезнең яраткан җырчыларыгыздан тыш әле легендар композиторлар да бар. Зор ихтирам белән Айдар Абу Тимербаевны әйтә алам. Үзе җырлар яза, үзе җырлый, үзе топ-клип хит-парадында лаеклы урыннарны алып бара. Шулай дәвам ит, Айдар абый. Афәрин. Нишләргә дә белмим, үпкәләп тә йөрим, әле сиңа, әле үземә. Нигә яшьлек язы күрештереп калды икебезне, бары бер генә. Син кайларда җаным, гомер үткән саен, сагынамын сине тагында. Соң булса да күреп, бөтенләйгә диеп, кайтарасым килә яныма. Син кайларда җаным, гомер үткән саен, сагынамын сине тагында. Соң булса да күреп, бөтенләйгә диеп, кайтарасым килә яныма. Bir күрештек бары, ләкин истә калды, күз алдымнан китми карашың. Эх, нигә без нигә уйламаган бердә, йөрәкләрнең ярсы янасы. Син кайларда җаным, гомер үткән саен, сагынамын сине тагында. Соң булса да күреп, бөтенләйгә диеп, кайтарасым килә яныма. Кайларда син бүген күрен, әле күрен булыр иде, бәлки аңлашып. Онытырлык түгел, әле дә бит күңел, синең янда йөри адашып. Син кайларда җаным, гомер үткән саен, сагынамын сине тагында.
бөтенләйгә диеп кайтарасым килә яныма. Син кайларда җаным, гомер үткән саен, сагынамын сине тагында. Соң булса да күреп, бөтенләйгә диеп кайтарасым килә яныма. Соң булса да күреп, бөтенләйгә диеп кайтарасым килә яныма. Кайтарасым килә яныма. Достарым, сіз ТМТV каналында эфирда топ-клип хит парады. Алдағы резидентыбызны иғлан итер вақыт. Ул балаларына яхшы әти, ул тормыш иптәшенә яратып туручы ир, ул тамашачыларына яраткан җырчы. Ул Илгәрәй. Бергәләп каршы алыйк. Зәңгәр күкне иннәр иде, кешедә канат булса. Ялгышларсыз яшәр иде, тигез юллар үтәр иде, язмышын үзе язса. Яратсаң үзең китмисең, яратсаң бәхет телисең, үзеңнән киткәннәргә. Йөрәк берне кабул иткән, тик ул гына түргә үткән, юл ягып бүтәннәргә. Күрмәс иде, бәхетне дә белмәс иде, мәхәббәт очрамаса. Карлар яуса туңар иде, җил искәндә сынар иде, йөрәге яратмаса. Яратсаң үзең китмисең, яратсаң бәхет телисең, үзеңнән киткәннәргә. Йөрәк берне кабул иткән, тик ул гына түргә үткән, юл ябык бүтәннәргә. Узып киткән 2022 елның премиялар һәм сыннар рекордсмены, ул беләсезме кем? Илнат Фархуллин әлбәттә. Дөрестән дә бик күп фестивальләр җиңүчесе бит безнең Илнат. 2023 ел тагында уңышлырак булсын дигән теләктә.
Ilnatning klibin qarorga ko'chamiz. Şirgizlari tugarak O'sha jirda kubalak Kubalak, kubalak, kubalak Sevgilari kerak Bo'lsa kimgadir bo'lak Kubalak, kubalak, kubalak Kubalaklar gumari qasqa deylar Uzoq yashaganlari biksirar Guldan gulga suyunib qo'nib yashir Kubalak, kubalak, kubalak Qolarsınmı yanımda Nazlanıp quchog'imda Kubalak, kubalak, kubalak Senin şeylerin o'tar Nazlı günlerin bitar Kubalak, kubalak, kubalak Yashaganlari biksirar Guldan gulga suyunib qo'nib yashir Kubalak, kubalak, kubalak Kubalaklar gumari qasqa deylar Uzoq yashaganlari biksirar Guldan gulga suyunib qo'nib yashir Kubalak, kubalak, kubalak Kubalaklar gumari qasqa deylar Uzoq yashaganlari biksirar Guldan gulga suyunib qo'nib yashir Kubalak, kubalak, kubalak Kubalaklar gumari qasqa deylar Uzoq yashaganlari biksirar Guldan gulga suyunib qo'nib yashir Kubalak, kubalak, kubalak Kubalak, kubalak, kubalak Oh do'stlar, absolut hitni belgilar vaqt жетті bit. Lekin аңа xatli barliq qatnashuvchilarning kliplarini tag'in bir qarab ketik ali. Gün üstünde susam yatkan bəxit Şunday tanısa ol seni denmək Məngə yaşatırgar bəxit gülüm Yürek nazın аңа ürüyme
çiçekleşir. Sen hamanda ser bulup kal, yo'g'olma topilmada, ko'ngil qillarina boshqa, ruxsatsiz qog'ilmada. Sen hamanda ser bulup kal, yo'g'olma topilmada, ko'ngil qillarina boshqa, ruxsatsiz qog'ilmada. Yaşamanın ma'nosi raqobatning kiysi bari tik sengina, sengina. Yaşamanın ma'nosi raqobatning kiysi bari tik sengina, sengina. Yo'g'olma, yo'g'oltma o'zingni, qon sarqib tursa yaradan. Sen yerga yasharga kelgansan, olg'a bor, ortingga qarama. Sana aşık kök ömür minutların biz biteli yaşap duymadık. Sana aşık kök ömür minutların biz biteli yaşap duymadık. Sen qaylarda canım, ömür ötken sayın, sağınamın seni dağında. Son bulsa da görüp, bütünley gediyip, qaytarasın kile yanıma. Yaratsan özün gitmeysen, yaratsan bәхет dileysen, özünden gitkenlerge. Belekler günleri kıska bilir, uzak yaşayanları bik sirer. Gülden gülge suyunub, ko'nib yaşayır. Kubelek, kubelek, kubelek. Бик матур гаилә, бик күңелле гаилә Юлия һәм Иршат Нәбиевлар булачак хәзер топ клип хит парадында. Яшь гаилә блогер булуларыннан тыш сезгә үзләренең җырларын тәкъдим итәләр. Һәм бик күп караучыларыбыз сезне яраттылар, Нәбиевлар. Уңышлар сезгә. Әмма шуннан тәмен табам, һаман йөрәк ярам, ярам. Син дәвам, дәвам, дәвам. Тулган ай, күңел түрләрем тулгандай, нәк шулай, нәк ташудай. Аңламыйм, нигә йөрәк тыңгы тапмый, йокламыйм, сине уйлыйм. Әмма шуннан тәмен табам, һаман йөрәк ярам, ярам. Син дәвам, дәвам, дәвам. Кем белә, бәлки безгә язгандыр бергә, гел бергә, мәхәббәттә мәңге сөяргә. Кем белә, бәлки безгә язгандыр бергә, гел бергә,
davam Haman yürek yaram yaram Sen davam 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 Kim bilir belki bizge Yazgandır birge Gül birge Mehabbette Mengisi yerge Kim bilir belki bizge Yazgandır birge Gül birge Mehabbette Mengisi yerge Kütüp alıngan tapşırığımız da ahırına yakınlaştı. Lakin көз açıp yumganчы bir adına uzıp gider de yeniden TNTV kanalında görüşürüz. Barıгызга da уңышлар tilep, min Renata Tay sizning bilan sog'lasham. Isen, imin turig'iz.